Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Без еш кына яшьләр арасында хәзер бер көнлек җырларны гына башкаручылар күбәйде. Җырчылар күбәйде, ә менә халкыбыз җырларын башкаручылар бик аз дигән сүзләрне ишетәбез. Ләкин мин сезнең белән бүген килешеп бетмәс идем. Чөнки безнең яшьләребез арасында нәкъ менә халкыбыз җырларын, матур җырларыбызны, әти-әниләребезнең, әби-бабаларыбызның яшьлек җырларында, бүгенге көндәге иң матур җырларны да менә дигән итеп башкаручы яшьләребез бар. Алар Татарстанда да яши, алар безнең Россия төбәкләрендә дә яши. Һәм бүген Дөнья студиясендә кунакта менә шундый сәләтле яшьләребезнең берсе. Удмуртияның Ижау шәһәрендә гомер итүче егетебез Рөстәм Егоров. Рөстәм, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Рөстәм, менә башта тамашачыларга әйтеп китим әле. Мин үзем сезне Россия төбәкләреннән килгән татар журналистлары белән Удмуртиягә журналистлар форумына баргач беренче тапкыр күргән идем. Шул вакытта сез безгә бик матур итеп халкыбызның бик күп популяр җырларын, менә безнең яшь вакытта ишетелә торган җырларны башкардыгыз бит. Мин генә түгел, минем хезмәттәшләрем дә барсы шаккатып сезнең җырлавыгызны тыңладылар. Инде шуннан соң мин һичшиксез бу егетебезне үзебезнең төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә күрсәтергә кирәк дип, менә тапшыруга чакырырга булдым сезне. Әйдә башта сөйләп китегез әле. Кем сез? Әти-әниегез кем? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Бүген кайда укыйсыз? Үзегезнең иҗатыгызны үстерү өчен нәрсәләр эшлисез? Мин үзем Рөстәм Егоров, Ижауда туып үстем. 5 яшьтән мине әни бирде музыкага. Без бардык, ул әйтте, алсалар, аларлар, алмасалар, нинди бер булмый инде. Әйе. Һәм без килдек, анда экзамен булды. Без экзаменны бирдек. Шуннан соң мин музыкага киттем. Музыка мәктәбендә инде. Әйе. Һәм мине баян буенча киттем инде. Шунда 9-нчы класска кадәр мин укыдым. Аннары Казанга килдем. Казанда инде вокал буенча киттем. Аухадиев исемендәге музыкаль коллеҗендә укыйм хәзер. Баянда шәп уйныйсызмы? Уйныйм, но татарча бирделәр әс. Анда күбрәк рус һәм зарубежный композиторлар. Вот шуңа монда килдем һәм монда үзем өчен уйныйм татарча көйләрен. Рөстәм, менә җырга сәләт бар икәнне, тавыш бар икәнне кайчан белдегез? Кем ачты? Аны беренче чыгышым минем булды Сабантуйда. Әти минем Мамадыш. Юк, әти минем Мамадыш районыннан. Анда Тәкәнеш авылында булды Сабантуй. Без авылга килдек, әни чәчне ясый һәм анда өстәлдә плойка торды. Мин ул плойка янында йөрдем дә бер кул белән тоттым. Ул инде включенный булды. Һәм бер кулым белән тоттым. Аннары миңа ул җитмәде. Мин тагын икенче кулым белән тоттым аны. Анда кар базы булды. Әти анда төште дә карны алды. Фольга пакетына салды. И мин бер кулым минем пакетта булды һәм бер кулымда микрофон булды. Анда мин җырладым Салават абайның Салкын чәй җырын. Тамашачыларга аңлатып китик әле, плойка булгач синең кулың пештеме? Әйе. Аха, менә ничек? Шул пешкән кул белән салкын чәйне чыгып җырладыгыз. Әйе. Минем калды ул. Истә калды. Әйе, истә калды. Аха. Алай булгач инде җырлап та күрсәтик. Салаватның салкын чәйен хәтерлисезме әле, юкмы? Юк инде. Әйдә башка җырны алайса. Бу минутларда әйдә Рөстәм тамашачыларга тавышыгызны да тыңлатып карыйк әле. Нинди җырны җырлап карыйк? Рамай. Әйдә. Tünge karşı berəv, mağlı
жарламай, айырылышу күйін жырлады. Сахраларға шығып, бір сызғырдым рамай, шапқан пішәнәрім кипсін деп. Бик матур. Менә бу җырны тыңлаганда, эйме Рөстәм, мин кабат беренче тапкыр сезне күреп, сезнең җырлаганны тыңлаган вакытта башка килгән уйны уйлап утырдым, әйме. Ул вакытта сезнең җырлаганны карап тыңлап утырганда, мин әле Гөлназ Шаһигә дә әйтәм. Кара әле, Гөлназ, бу егет бит шул хәтле Миңгол Галиевны хәтерләтә. Бүтән чалымнары, җырлау манералары, хәтта кулларының хәрәкәтләнүе дә аңа охшаган дип. Шуннан соң Гөлназ Инстаграмга куйды сезнең җырлаганны төшереп. Һәм анда Инстаграмдан күргән инстаграмчылар да Миңгол Галиевның яшь чагына охшаган бит бу диләр. Миңгол Галиев белән нинди охшашлык бар? Без Миңгол абый белән 2017 елда очраштык беренче тапкыр. Ул Ижауга килде, анда мөнәҗәт укулары булды. Һәм язмыштыр, мин залда утырган идем. Һәм минем алдымда утырды Миңгол абый. Ул сәхнәгә чыкканда миңа видеокамераны бирде һәм сорады снимать төшерергә. Мин аны төшердем, аннары бетте ул укулар, и мин Миңгол абайга келдем. Шунда 9-нчы класс булды. Безгә кайдадыр укырга барырга кирәк иде. Без аңа келдек, ул мине тыңлады, әйтте, килегез Казанга. Вот шуннан бирле мин аның Шәкерте. Әйе, шәкерте. Һәм бер тапкыр ул миңа фотографияларны күрсәтте, и менә охшаш бар. Охшашлык та бар, әйе. Охшашлык та бар ниндидер. Хәтта тавышның тембрында да ниндидер охшашлык бар, әйме. Менә Миңгол абый ул бит инде бик күп җырчыларга юл күрсәткән кеше, бик күп җырчыларга дөрес җырлау алымнарын өйрәткән кеше, әйме. Миңгол абыйның сезгә әйтә торган иң төп киңәше дип әйтик инде. Нәрсәләргә өйрәндегез Миңгол абыйдан? Миңгол абый ул мине өйрәтте җан авазын, шын күңелдән җырларга. Әйе, шын күңелдән җырларга. Әйе, һәм Тукай теләгәнчә. Тукай әйткән иде, пение из-под усов дигән сүз. Вот, ул шуңа өйрәтә. То есть авазны күп ачмаска, һәм шуннан да җан авызы белән җырлар. Көй эштән агылып чыгарга тиеш. Әйбит, Миңгол абый үзе дә бит ул җырлаганда артык көчәнми дә, аны ничектер үзеннән үзе чыга кебек. Менә сездә дә андый шалымнар бар. Рөстәм, үзегез күбрәк нинди җырларны башкарырга яратасыз? Яшь бала чакта мин җырладым күбрәк Салават Фатхетдиновның җырларын. Аннары инде күчтем Илһам Шакировның җырларына, күбрәк инде халык җырлары. Яшь кеше өчен ничектер бераз сәеррәк бит инде ул. Менә хәзер һәркем шоу-бизнеска тартыла, шоу-бизнеста булырга тели. Әйбит, күп итеп акча эшлисе килә, концертлар куясы килә, именно популяр буласы килә. Бераз гына халык җырларын, менә шундый классик җырларны башкарган кешеләрне, яшьләрне кайберәүләр аңлап та бетерми. Менә сез үзегез ничегрәк уйлыйсыз? Минемчә, хәзер кирәк
шул халыкчан җырларын башкарырга, чөнки аларны башкармасаң, алар онытыла. Унутула, жырлаушы булмагач унутула. Булай да инде безнең бик күп популяр җырларыбыз унутылып бетте бит. Менә Илһам абый репертуарыннан да җырлар башкардым дип әйтәсез. Берәр җырын хәтерлисезме менә хәзер җырлап бирерлек итеп? Сәрвиназ. Сәрвиназ? Сез менә гел шундый унутыла торган җырларны. Әйдә. Gün ayaz kile yaz şeşekke kumilip Sindekil servinaz şatılıklı gün kübük Sindekil servinaz şatılıklı gün kübük Kilirkem nur sıman bolqıp kil yanıma Yağımlı jır sıman rahat bir canıma Yağımlı jır sıman rahat bir canıma Бик рәхәт тыңлап утырасы. Рөстәм, субханалла, тавышыгыз да бик матур. Инде менә Казанга, Ижау шәһәреннән Казанга күченеп килдегез. Инде хәзер белем аласыз. Бит аңлауча шушы җыр, музыка, сәнгать дөньясында дәвам итәргә телисез үзегезнең киләчәгегезне. Гомумән, Казан сезне ничек каршы алды? Ияләштегезме? Казан мин әни белән килдем. Әни эшне ташлап, ул балалар бакчасында заведующий булды һәм мин музыка коллективына укырга керү өчен ул минем белән китте Казанга. Монда беркем дә безне каршы алмады. Без баштан фатирны снимать иттек. Аннары күчтек икенче фатирга, вот шулай итеп йөрдек инде. Беренче курстан ук. Хәзер инде 4нче курста. Аллага шөкер, Казанга өйләштем. Бик вот әнигә бик зур рәхмәт. Ул мине шул музыка буенча кертмәгән булса, мин белмәйдем кем булыр. Әни кеше шулай бит инде Рөстәм, баласының уңышы булсын өчен, баласының киләчәге өчен, әни кеше һәр вакытта да тырыша. Менә шул әнинең шушы тырышлыгының кадерен белеп, киләчәктә сез аның ярдәмчесе терәге булып яшәргә ясыр инде. Сәнгатькә мәхәббәт кемнән? Әнидән күчкәнме? Минем әби җырлаган иде, бабай гармунда уйнаган иде. Менә шулардан. Аларны ишетеп, миңа күчте. Казанда дусларыгыз бармы? Бар, бик күп дуслар. Мин баштан ук уйладым, булмастыр, ничектер икенче шәһәрдән. Юк, әйбәт кенә укыйм, дуслаштым. Казанда иң ошаганы нәрсә? Казанда ошаганы татарлык менә безгә бик күп колледжда бирәләр татар музыкальный литератураны. Һәм анда минем өчен ул бик зур пласт булды. Анда Рөстәм Яхин, Нәзиб абый Жиганов. Алар минем өчен бик бөек композиторларыбыз. Һәм инде Казанда мин Әлфия Газизовна Айдарский белән таныштым. Ул беренче тапкыр ул булды Казанда концерт. Анда мин җырладым җырны Юрий Гагарин җырны. Мин аңа ошадым һәм ул мине үз труппасына алды. Менә яңа гына Әлфия апа. Әлфия апа. Яңа гына бардык Мәскәүгә, анда концерт 115 еллыгына Сара Садыйкованың багышланган булды. Сез шул концертта катнаштыгыз? Мәскәү ничек кабул итте? Мәскәү бик әйбәт кабул итте. Алкышлар бик күп булды.
Әлфия апа Айдарская менә ничә еллар дәвамында ул Сарапа Садыкованың иҗатын мәңгеләштерү өчен ул һәр вакытта да ел сайын инде менә пандемия булуга карамастан, мөмкинлекләр шикле булуга карамастан, ул шулай концертларны оештырып йөри. Ул китаплар чыгара. Ул гомумән гаҗәеп ханым. Улы яшьтә булса да, ул һаман да хәрәкәттә, ул һаман да менә шулай сәләтле яшьләрне җыеп, алар күңеленә Сарапаның җырларын сеңдереп, менә шулай йөри. Сезнең шушы төркемгә, шушы артистлар төркеме белән бергә менә шулай концертлар куеп йөрүегез бу инде шулай ук Рөстәм бик зур әйбер бит. Нинди җыр башкардыгыз? Мин анда башкардым. Беренче җырым булды Истән чыкмый. Муса Җәлил турында анда килде карарга Чулпан апай. Чулпан апай. Һәм икенче җырым булды Акбуз атым. Икенче бүлектә булды анда Читерләргә чыксаң һәм Ак пароход китеп бара. Ак пароход китеп бара еракка, әллә билгесез торакка, әллә син торган якка. Ак шарлаклар канат булган, хуш диләр микән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Ак шарлаклар канат булган, хуш диләр микән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Синдә шулай киткән идең, озатып калган идең, күңел сагынып үтә еллар, тынлыгына ага идең. Ак шарлаклар канат булган, хуш диләр микән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Уфукларда зәңгәр томан, шатлыгыма кайгыма, ак пароход китеп бара, сине алып кайтырмы. Ак шарлаклар канат булган, хуш диләр микән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Ак шарлаклар канат булган, хуш диләр микән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар, минем генә сагышымны белмиләр икән алар. Без бала чагында телевизордан да, радиодан да менә гел шушындай җырларны, Сарапаларның җырларын тыңлап үстек бит инде. Безгә шуңа күрә ул бик кадерле. Бу Акбуз атым дигән җырда, һаман истә дигән җырларда һәм башка бик күп менә сез бүген башкарган җырлар, алар барсысы да инде хәзер бик нык сирәк яңгырый торган җырлар. Һәм әле мин уйлап утырам, biraz Рөстәм инде ничектер танылып алгач, белемен арттыргач, шушындый менә матур җырларны, репертуарны туплап, үзебезнең халкыбызга менә дигән концертта күрсәтә алачак бит дип. Һәм һичшиксез ул концертка безнең тамашачыбыз киләчәк. Менә шул идеяны үзегезнең исегездә тутыгыз әле. Алга таба дәвам итеп, менә үзегез гомумән училищены төгәлләгәннән соң, тәмамлаганнан соң алга таба кая барырга телисез? Яки консерватория, яки институт культура булырдыр. Кайда алырлар? Училищеда укытучыгыз кем? Училищеда минем булды Эльвира Султановна Хабибуллина укытучым. Аннары хәзер инде минем Абдуллина Гульназ Талиповна. Ул миңа бик күп
әйберләр бирә һәм минем өчен ул бик зур Тәргеш мәгәен, әйе, тәҗрибә. бик зур тәҗрибә минем өчен әйе. Рөстәм, гомумән, менә бу тормышта, сезнең иң зур хыялларың берсе ул нәрсә менә? Нинди хыял белән яшисез? Ничек күз алдына китерәсез үзегезнең киләчәгегезне? Илһам абый кебек Шакиров булырга телим һәм яки Ришат Тухатуллин кебек сәхнәдә җырларга. Популяр булырга телисез? Популяр һәм татар сәнгатен үстерүгә онытмаслык өчен тырышырга телим. Үз өлешегезне кертергә Әйе. телисез. Артистлар белән таныштыгызмы? Кемнәр белән менә якыннанрак таныш җырчыларыбыз белән? Закир Шагбан белән без бер тапкыр бардык Тверь өлкәсенә, анда Сабантуй булды. Аның белән таныш, аннары Айгөл Бариева. Без аның белән Мәскәүдә җырладык Сарсыдыкова концертында. Ну, шулай азмас гына. Әлегә шулай. Сез менә татарчаны матур итеп әдәби телдә сөйләргә тырышасыз, Рөстәм әйбит. Хәтта кайбер сүзләрне онытып җибәргән булсагыз да, белеп бетермәсәгез, сез ул сүзләрне табырга тырышасыз. Менә бу саф татар телендә сөйләргә теләү Казанга килгәч барлыкка килдеме, әллә инде Ижау шәһәрендә дә шундый мөмкинлек бар идеме? Мин бәләкәй булгач, минем әби татарча сөйләшә иде минем белән. Аннары рус мәктәбендә укып инде, мин абрусел азрак һәм Казанга килгәч, безнең беренче, икенче курста булды Инсаф абый Абдулла укытты безне сәхнә телен. Менә ул мине татарча сөйләшергә өйрәтте. Инсаф Абдулла ул русча сөйләшкәнне яратмый, татар егетләренең саф татар телендә сөйләшүен ярата. Димәк, аның тырышлыгы һәм сезнең тырышлыкның нәтиҗәсе. Әйе, ул миңа бик күп бирде. Хәзер безнең Габдрәүф Нуриев безнең сәхнә телен алып бара. Менә алар бик күп бирделәр. Яттан шигырьләр беләсезме сез? Беләм. Габдулла Тукайның шагыйр. Сәнгать итеп сөйләргә кем өйрәтте шагыйрьне? Инсаф абый. Әйдә, Инсаф үзе дә бәлки аннары безнең китап шуны карап бәясен бирер. Әйдә, сөйләп карый әле. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкерем чыгып бетсә дә, хәлдән тойсам да, күңелем минем яп-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән тоймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы? Күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын юк картайсам да чын карт кеби, утырмам тик юк бар теләк тели-тели. Менмәмен мин Ходай кушса мич башына, шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез каласыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Афәрин. Һәм шушыңа нинди җырны кушар идегез? Сарсыдыкованың Читилегә чыксаң булса. Китмә диләр, бездә калып җырла, әллә инде аңлый алмыйлар. Туган илдән киткән сандугачлар, чит җирләрдә сайрый алмыйлар. Мин сандугач түгел, җырлыйм өзелеп. Туган якка уем тартылган,
сандуғаштай шитті сырғайғанышы. Ұшып қайтам жырым артынан, ұшып қайтам жырым артынан. Ой, Рүстәм, бик зур рәхмәт. Менә шулай эшкерсез булып, шын күңелдән сорауларга җавап биреп, матур җырларыгызны бүләк иткән өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Җыр бер вакытта да сезнең күңелегездән китмәсен. Һәр вакытта да җыр сезгә татар сәнгате, халкыбызның матур җырлары, халык җырлары юлдаш булсын, бәхетле булырга язсын. Мин сезгә зур-зур уңышлар телим. Һәм әлбәттә, киләчәктә үзебезнең татар сәхнәбездә күрергә, үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессы оештырган чараларда, милләттәшләребез каршында чыгыш ясарга насыйп булсын сезгә. Бүгенге әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт, Рөстәм. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә бүген кунакта яшь, сәләтле, әле татар сәнгатенә, татар сәхнәсенә беренче шундый төгәл адымнарын атлап килүче егетебез, Ижау шәһәрендә туып үскән милләттәшебез Рөстәм Егоров иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз, бергә булыйк, бердәм булыйк.